İsermesiz dostlar? Яңа ел кеше якынлашканнан якынлаша. Димәк, без бу теманы кагылсак була. Әйдәгез әле безнең резидентлар балачакта яңа ел бәйрәменә нинди әкият геройлары булып килгәннәре турында сөйләшик. Башлап җибәрәбез. Хит-парадның кагыйдәләре буенча тапшыру башында без иң аз тавышлар җыйган резидент белән саблашырга тиешбез. Нишләтәсең инде? Кагыйдәләргә каршы барып булмый инде. Резидентыбызның клибын соңгы тапкыр карыйбыз. Тән торып тышка чыксам, сандугачлар уяна, уяна да сайрый башлый, шунда булам дивана. Сандугачлар ияләшкән алмагачның агачының, куашының тишегенең эшенә. Бу дөньяда рәхәт яшик, җырлашып биеп кенә, сайрашып көлеп кенә. Сандугачның балалары ири камышлык диләп, үзә-үзәкне сандугач, мин сагынганда сайрап. Сандугачлар ияләшкән алмагачның агачын, куашының тишегенең эшенә. Бу дөньяда рәхәт яшик, җырлашып биеп кенә, сайрашып көлеп кенә. Динара Гумилевская балашакта шигән кызы да, тылсымчы да, күбәләктә тигр булып та киенгән. Динара гомумән бик актив кеше. Һәм ул сезгә, кадерле тамашачылар, тавыш биргәнегез өчен үзенең рәхмәт сүзләрен җиткерә. Ә без сезне аның өчен тавыш бирергә өндибез. 1320 номеры, тавыш 016 коды. Туган йортым әткәй, исәнмесез, менә тагын җыелыштык, ни хәлдәсез? Әби бабай дип йөгерә, анык чыклар, безгә әле һаман сезгә нәни кызлар. Кыламын көн сайын, сәламәтлек кенә бирче дип Ходаем. Дөньяда юк сездән кадерле мөгаен, ешрак күрешеп торырга табык җаен. Тыныч янда, сез булганда, шуңа мөһим балаларга ата-ана. Бер кайчан да сүнмәс булган йолдызлардай, мәңге яшәсәгез иде бу дөньяда. Сезнең өчен дуа кыламын көн сайын, сәламәтлек кенә бирче дип Ходаем. Дөньяда юк сездән кадерле мөгаен, ешрак күрешеп торырга табык җаен.
Сезнең йөрәк кенә шулай мәрхәмәтле, җылы карашыгыз һәр чак мәхәббәтле. Тормышыгыз матур булсын һәм бәхетле, бәгырьләрем дизгеле сезгә мең рәхмәтле. Сезнең өчен дуа кыламын көн саен, сәламәтлек кенә бирче дип Ходаем. Дөньяда юк сездән кадерле мөгаен, ешрак күрешеп торырга табып җаен. Дөньяда юк сездән кадерле мөгаен, ешрак күрешеп торырга табып җаен, табып җаен. Лариса Басырова балачак хатирәләренә шумып, һәрчак кар бөртеге булып киенгәнен искә төшерде. Шулай ук үз заманында ул Карсылу ролен башкарган. Костюмнарны Ларисаның әнисе үзе теккән. Ларисаның "Син дип яшим" җыры тавышларыгызны көтеп кала.
Айдар Сарверов балачагын бик хәтерләми, әмма балалар бакчасында аю булып киндергәннәрен исенә төшерде. Ни өчен аю икәне билгесез, бәлки Айдар калганнар арасында иң олы бала булгангадыр. Айдар өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерда тавыш 013 кодын язып җибәрегез. Sayın ninem күңелем синең яныңа ашкына синсез бәгырем яши алмам кебек миңа тоела синең турында уйлыйм синең турында җырлыйм сиңа багышлап хатırlar yazamın senin turunda uyulayım senin turunda jırlayım sana bağışla hatırlar Sen uylarımı da sin gene Seni uylap yoksunam min Senin nişek kürürgen Senin turunda uylayım Senin turunda jırlayım Sana bağışlap hatılar yazamın turunda uyulayım, senin turunda jırlayım, sana bağışlap hatılar yazamın. Belki kabat uçraşırız, senin bilen şiberim. Sensiz yaşav tügen Anla şunu güzelim Senin turunda uyulayım Senin turunda jırlayım Sana bağışlap hatılar yazamın Senin turunda uyulayım Senin turunda jırlayım Sana bağışlap hatılar yazamın
Камали балашата кар бертеге булып кинергә яраткан. Һәм әйтеп үтәргә кирәк, ул һәрчә группаларында солистка булган. Җырлаганда, бигәндә, музыка коралында да уйнаган. Уңган резидентыбыз өчен 1320 номерына тавыш 019 кодын җибәреп тавыш биреп була. Yanğan uşaq yalqınından, Sünmi qalğan sınğı şadqısı. Dürləb yanğan uşaq yalqınından, Sünmi qalğan sınğı şadqısı. Bu yaşlıkның güzel yazmışı. Birsin sügen saf yürekning Şarasızdan gidip barışı. Birsin sügen saf yürekning Şarasızdan gidip barışı. Венера балашата кім болып қына киінмәгән. Қар бөртеге болып та, красная шапочка болып та, түлкі болып та, ең истә қалғаны фея болып киінген бәйрәм. Аның тылсымлы таяғы болғанда, һәм Венера ул таяк тылсымға ия болуына бик ышанған. Венераның бик актуаль бәйрәм килә дип исемләнгән җыры өчен тавыш бирергә онытмагыз.
Tüttün gına akkarlarga basıp Beyrem kile bizning ilerge Yana şatlık bəxit alıp gelsin Atlık dostlar yana ürlerge Beyrem kile bizge beyrem kile Şatlık bilen dolsun yürekler Sönmesin ümit şatqıları Şınğa aşsın bizning tilekler Jim kile şırşıdağı utları Көңелләрдә mucize көтте Дус туганнар, җыелганнар бергә Күптән көткән яңа ел җитте Бәйрәм килә, безгә бәйрәм килә Шатлык белән тулсын йөрәкләр Сүнмәсен өмет шаткылары Шынга ашсын безнең теләкләр Бәйрәм килә, безгә бәйрәм килә Шатлык белән тулсын йөрәкләр Сүнмәсен өмет шаткылары Шынга ашсын безнең теләкләр Бу елнында узарсың киши Атар таңынан туар иртәләр Дәллүр бакалларны күтәрик тә Шын күңелдән телик теләкләр Бәйрәм килә, безгә бәйрәм килә Шатлык белән тулсын йөрәкләр Сүнмәсен өмет шаткылары Шынга ашсын безнең теләкләр Бәйрәм килә, безгә бәйрәм килә Шатлык белән тулсын йөрәкләр Сүнмәсен өмет шаткылары Шынга ашсын безнең теләкләр Бәйрәм килә, безгә бәйрәм килә Шатлык белән тулсын йөрәкләр Сүнмәсен өмет шаткылары Шынга ашсын безнең теләкләр Сүнмәсен өмет шаткылары Шынга ашсын безнең теләкләр Шынга ашсын безнең теләкләр Зөһрә Насипова балалар бакчасыннан бер хатирәне истә тота. Өстемдә ал күлмәк, ал бантик. Чыгыш алдыннан туфлинең берсен югалттым. Тиз генә бер кыздан аксыл аяк киемен сорап алып, сәхнәгә чыктым, дип сөйләде безнең Зөһрә. Туфлилар 2 размерга зур булган. Әмма Зөһрә бирешмичә, елмаярга тырышып, кулларын суза-суза, сезгә нинди җыр кирәк дигән җырын башкарган. Бирешмәс резидентыбыз өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Ак шешек аткач балан Күмелгә шикелгә ялан Ак шешек аткач балан Күмелгә шикелгә ялан Яшьрәк яшьтибә искән җилләр Миңа сөйгәнем килә дисә Яшьрәк яшьтибә искән җилләр Миңа сөйгәнем килә дисә Ayıp kelinde sağındım ben seni Alıp gel bana tağın Sandıgaç tavuşların
kilmin atağın sandık aştavuşların mehabetinin safının jilerge kosun alıp kilmin atağın mehabetinin safının jilerge kosun alıp kilmin atağın Sağındım bağırım seni, sağındım bağırım seni. Ең көп тауы жиған клиплар ішлігін иғлан етерге вақыт жетті. Bu atada кім үшінші басқышта? Қазір білеміз. Марина Карпова балалар бақшасында әр бәйрәмдә қар бөртегі болып киінген. Мәктәп елларында клоунда болған, шиген қызы болып та киінген. 8-ші сыйныфта Марина Қарсылу ролін башқарған. Бу аның үшін бик шатлыклы вакыйга булган. Резидентыбыз студент чакта да төрле образларда чыгыш ясаган. Бар яктан уңган Марина өчен 1320 номерына тавыш 011 кодын язып тавыш бире аласыз. Sultanların koyununda karşılayım. Ol mini koynar kuşakka nazlarını bulak. İçir yüzünün barışılısın koyununda toyan bir. Sine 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 gene yakın kuraş yüreğim. Senin varlıklı çıkandan ige elek bilmedim. Sine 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 gene yakın kuraş yüreğim. Senin varlıklı çıkandan ige elek bilmedim. Jırlayım kanatlanıp şün mehabet uğrunda. Koşulup sayırı koşularda bizinin barır yollarda. Ol mini koynar kuşakka nazlarını bulak. İçir yüzünün barışılısın koyununda toyan bir. Sine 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 gene yakın kuraş yüreğim. Senin varlıklı çıkandan ige elek bilmedim. Sine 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 gene yakın kuraş yüreğim. Varlıklı çıkandan ige elek bilmedim. Utlar şaşıp yanğan yürek, yalqınların juymasın. Aşık bulğan yürek seni yaratudan kıymasın. Sine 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 gene yakın kuraş yüreğim. Senin varlıklı
Taşıkandan iyice elik bilmedim. Sine gene yakın bura yüreğim. Senin varlığın taşıkandan iyice elik bilmedim. Sine gene yakın bura yüreğim. Senin varlığın taşıkandan iyice elik bilmedim. Sine gene yakın bura yüreğim. Senin varlığın taşıkandan iyice elik bilmedim. Ул әздән генә беренче урыннан калды. Икенче урын бу атада кемнеке? Карыйбыз. Миләүшә Хуҗина яңа ел бәйрәмнәренә һәр ел сайын төрле матур күлмәкләр кигән. Аның өчен иң мөһиме кабатланмаска. Балачактан иң истә калган хатирә Хыш бабайдан бүләк алу. Кабатланмас башкаручы өчен тавышларыгызны кызганмагыз. Сусауларны басар өчен төшәм шишмә буена. Битләремне чылатамын салкын шишмә суына. Кой шишмәнең шишмәкәйнең сулары салкын икән. Йөрәкләр шу басылмас ялкын икән. Тау ташларның арасыннан ул үзенә юл таба. Тирә-якны ямгә төреп, челтерәп шишмә ага. Кой шишмәнең шишмәкәйнең сулары салкын икән. Йөрәкләр шу басылмас ялкын икән. Шишмә суы җанга шифа, шишмә суы саф көмеш. Күп чибәрләр арасында бар бит ул безгә тиеш. Кой шишмәнең шишмәкәйнең сулары салкын икән. Йөрәкләр шу басылмас ялкын икән. Кой шишмәнең шишмәкәйнең сулары салкын икән. Йөрәкләр шу басылмас ялкын икән. Бу атада аннан да күбрәк тамашачы тавышын җыючы булмады. Абсолют җиңүче беренче урында. Ирүзә Зарипова балачакта яңа ел символы булып киенгән. Аннан артык кар бөртегедә булган. Гомумән, Ирүзәнең балачагы белән бары тик якты хатирәләр генә бәйле. Ирүзә безнең хит-парадта лидерлар позициясын алуын теләсәгез, 1320 номерда тавыш 018 кодын язып җибәрегез.
Kum sağatı samanoğa Taşqan yılğalarında yoşuğa Totum bulmay günler yıllar ure Sizilmişe ömür ağla İzgilikler kılımız otıqla Rahmet ula bulğan günlerine Kadirlerin bilik minutlarına Bismillah deyip boşlayır telerini Kütkenlerge vakit uzak gibi Aşıkkanға vakit жетместей Мәңгілікке түгел біздің yürek Яши бізле жерден кетместей İzgilikler kılımız otıqla Rahmet ula bulğan günlerine Kadirlerin bilik minutlarına Bismillah deyip boşlayır telerini Unutmuşça yakın kişilerini İn gaziz ettiyen ilerini Vakit tabik dostlar görür için Dua busken izgecirlerine İzgilikler kılımız otıqla Rahmet ula bulğan günlerine Kadirlerin bilik minutlarına Bismillah deyip boşlayır telerini Kadirlerin bilik minutlarına Bismillah deyip boşlayır Bizning hit paradimizga Almaz һәм Айдар Юнусовлар аяк баса. Каршы алыгыз һәм әлбәттә тавышларыгызны юлларга онытмагыз.
Бір бирилген гомер кабатланмый, үткәннәргә кайту бар микән? Яшьлекләрне өзелеп сагынсак та бер сагыну үзе зар икән. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Яныбызда дуслар булган чакта, куйган өметләрне аклыйбыз. Бу катлаулы тормыш юлларында абынсак та алга атлыйбыз. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Ничәгенә еллар узып барса, яшьлегебез кала күңелдә. Сәламәтлек, бәхет, саф мәхәббәт балкып торсын тормыш күгендә. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Юк шул аның кайтыр юллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Менә шулай, дуслар. Киләсе шашубыз яңа ел кичендә булачак. Карамыйча калмагыз. Бар идек. Сезнең өчен без резидентларыбыз турында кызыклы информация туплыйбыз. Әлеге мин Мөнир Рахмаев сезнең белән сау булашам. Пока-пока. Олып барушыларның қызықлы образы үшін Суперкостюм.ру кибетіне рәхмәтебезне белдерәбез. Суперкостюм.руда карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90.